Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Барыгызга да хайырлы матур көн теләп, мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме эшебезне башлап җибәрәбез. Тапшырубызны Татар йөзе рубрикасы дәвам итә. Язучы Рабит Батулла ядкарханәсенә рәхим итегез. Исән сауларымыз хөрмәтле туганнар, менә без тагын очраштык. Сез бүген Биектау төбәге Чыршы авылындагы ядкарханәдә. Сез мөштәриләр буларак, күзәтүче буларак. Бүгенге мавзук патефон дигән сүз. Нәрсә ул патефон? Бүгенге көндә бит инде ул юк. Граммофоннар, музыкаль центрлар. Ә менә бу безгә музыкаль центрдан да кыйммәтле әсбаб иде заманында. Менә ул патефон ничек ачыладыр иде. Патефон теләсә кемдә булмый торган иде. Бер яки ике кешедә. Яки ул зиялы кеше, яки бай кеше. Менә минем әти зиялы кеше иде. Ул патефон алып кайтты, ул бик күп табалары да исән. Әлфия Абзаловалар, Рәшит Вахаповларны, Зифа Басыроваларны тыңлап үстек. Хәзер мин сезгә аның ничек эшләгәнен күрсәтәм. Менә шулай итеп без аны корабыз. Берничә тапкыр әйләндерәбез. Аннан соң җибәрәбез. Куябыз. Күрәсезме? Тавыш шул кадәр матур чыга, баян тавышы да. Аннан соң Зифа Басырова җырлый моны, гаҗәп матур җырлый. Дикциясе, һәрбер әйткән сүзе аңлашыла. Инде бу ничә патефон ничә җыллар уйнатыла. Менә җырчыларга үрнәк итеп куяр идем. Музыкасы ишетелсә сүзләре аңлашылмый. Сүзен аңламагач ни җыр була инде. Ул сүзе дә яхшы аңлашылырга тиеш. Музыка да яхшы ишетелергә тиеш. Чөнки сүздә мәгънә бар. Җырчылар шул турда онытып бетерә. Тавыш ул кычкыра, ләкин сүзен аңлап булмый. Менә бу инәсе патефон табасы инәсе ул бетә, корыш ул. Аны үткеннидер, чөнки инә юк, инә табып булмый. Игәү белән, биләү белән эшлидер. Менә мин әле тап берничә саклана таптым. Патефон дигән темабыз тәмам, ләкин тагын соңгы җөмлә әйтәсе килә. Менә патефон табасын чыгарып ташладык бит. Менә шуклык башында жатадыр ипражнениялары, беләсезме? Табаларны эритеп сыбызгы ясыйдыр. Менә бу таба бик ири. Аны җылы урынга куярга ярамый, кайнар урынга куярга ярамый, ул бузыла. Тарихны шулай итеп үз кулыбыз белән юкка чыгара бардык. Күрә, сак булыгыз тарихи әйберләр белән. Сау булыгыз. Киләсе очрашуга кадәр. Республикабызның торак фонды быел җәй яңа программаны гамәлгә ашыра башлады. Бу турыда без Татарстан Республикасы Президенты каршындагы Дәүләт торак фондының матбугат үзәге җитәкчесе Гөлзада Кычакова белән сүз алып барырбыз. Гөлзада ханым, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, Эльза, хәерле көн тамашачылар.
Июль айында Татарстан Республикасы президенты яшьләр өчен яңа программа булдыру турында игълан ясаган иде. Менә ул программа тормышка ашамы инде. Менә хәзер 4 ай үтеп китте. Шушы программаны ачканнан соң инде 2700 гаилә үзләренең җирле башкарма комитетларына мөрәҗәгать иттеләр, консультация алдылар. 300дән артык гаилә инде бу программага басты. Һәм шунда әйтәсе килә 105 гаилә инде үз фатирларының ачкычларын да алдылар. Менә кичә генә без Түбән Кама шәһәрендә 120 фатирлы йорт тапшырдык. Шул йортның 120 фатирның 19-ы нәкъ яшь гаиләләргә бирелде. Шартлары нинди? Кем дәгъва итә менә бу фатирларга? Шартлары, әлбәттә, бу яшь гаилә Татарстанда яшәргә һәм эшләргә тиеш. Шушы гаиләнең бер әгъзасының булса да яше 35-тән дә ким булырга тиеш, 36-дан да ким булырга тиеш. Әгәр дә яки хатыны, яки ирене 35 яшь икән, яки аннан да ким, бу гаилә шушы яңа программага баса ала. Балалары булу шартмы? Балалары булу шарт түгел. Аларның инде шушы гаиләләре официаль теркәлгән булырга тиеш. Һәм шундый очракларда була бит инде тормыш кайсы бер гаиләләр таркала, кемдә булса бала белән кала. Бу гаиләләрдә шушы яңа программа буенча басала, мәсәлән, әтисе балаларны үзе тәрбияли, яки әнисе балаларны үзе тәрбияли. Алар да бу яңа программа белән катнаша һәм торак фатир алалар. Шулай ук моның шартлары буларак бер гаилә әгъзасына туры килүче фатирның площади инде күләме 18 метрдан ким булырга тиеш. Ягъни гаилә торак шартларын яхшыртуга мохтаҗ булырга тиеш. Айлык керем бер гаилә әгъзасына туры килүче айлык керемнең күләме яшәү минимумыннан да ким булмаска тиеш. Бүгенге көндә бу 9000-нан артык. Әгәр дә мәсәлән алабыз икән 3 гаилә 3 әгъзадан тора икән дип алсак, бу айга гаиләнең кереме 28 меңнән дә ким булырга тиеш түгел. Шулай ук гаиләләр бит инде төрле федераль программалар аша да, социаль ипотека программасы аша да фатир алган булырга мөмкиннәр. Әгәр дә булар инде социаль ипотека буенча фатир алган булсалар, бу социаль ипотекасын инде каплаган булырга тиешләр яки бөтенләй түләп бетергән булырга тиешләр. Яшь гаилә әгъзалары дәүләт оешмаларында эшләргә тиешме? Юк, менә бу шарт бу программага кагылмый. Яшь гаиләләр төрле урында эшләргә мөмкиннәр. Бу иң төбе алар Татарстанда эшләргә тиешләр. Дәүләт органнарында, бюджет өлкәсендәме, ансы гомумән төп шарт булмый, роль уйнамый. Күпмедер күләмдә акча кертелергә тиеш. Менә бусы ничек? Күпме процент акча беренче взнос булырга тиеш? Менә шушы ипотека дип әйтеп, социаль ипотека 28,5 елга кадәр бирелә, кичектерү. Рассрочка инде, кичектерү белән шарты белән бирелә. Безнең ставка 7%, елына 7%. Беренчел кертемнең күләме 10%-тан да ким булырга тиеш түгел. Ләкин шуны әйтергә кирәк, социаль ипотека буенча бирә торган фатирларның бәясе менә шушы коммерческий базарлардагы караганда күпкә ким. Мәсәлән, Казанны алабыз икән, безнең белән Салават күперендә 1 квадрат метрның бәясе 42460 сум. Менә төрле сез үзегез интернет аша эзләп карый аласыз, андый бәяләр әлбәттә Казанда юк. Бу 2 тапкыр кимрәк 1 квадрат метрның бәясе. Шуңа күрә бу бик выгодно дип әйтәбез инде. Гаиләләргә бик яхшы программа. Квадрат метрның бәясе түбән, сыйфаты ничек? Сыйфатына килгәндә? Сыйфатына килгәндә безнең менә подрядчиклар да бер. Технический менә безнең строительный материаллар дип әйтәбез инде, алар коммерция өлкәсендә дә шушы ук строительный материаллардан төзиләр, социаль ипотека буенча да шушы ук материаллардан төзиләр, төзүчеләре дә шул ук. Шуңа күрә, әлбәттә, сыйфаты коммерциядәге караганда начар түгел, әлбәттә, алар бер тигез. Социаль ипотека бу бер яктан шул гаиләләрне социаль яктан яклау, аларны поддержка инде яклау була инде, аларга ярдәм итү. Йөзенә күрсәтелә. Әлбәттә, шуңа күрә мохтаҗлык бу шул төп критерийлары инде бу программага басуның. Гаиләдә бала туу бу бик әйбәт. Әлбәттә, һәм шушы ипотеканы да басу өчен, каплау өчен уңай бер чара дип әйтсәк була. Шулай бит, бала туган саен күпмедер акча кими бара бугай. Әлбәттә, әгәр сез программага инде баскансыз икән, һәр туган балага 200 мең күләмендә без субсидия бирәбез. Бу шул төп
основной долг дип атала инде, шул фатир бәясеннән кичектерелә менә шушы сумма. Йортларны, фатирларны кайсы җирдә менә төзәләр, кайсы җирләрдән тәкъдим итәсез бүгенге көндә? Салават күперне әйтеп киттегез инде. Тагын кайсы җирләрдә төзү алып барасыз? Дәүләт торак фонды менә 20-нче елда гына да 4970 фатир төзи. Бу бөтен республика күләмендә. Кайсы районны алма, монда хәзер теге Чаллыда да, Түбән Камада да, бөтен җирдә дә без фатирлар төзибез, Әлмәттә дә, районнарда да төзибез. Шуңа күрә бу һәр районны аерым карарга кирәк. Әгәр бу Чаллы икән, 63-нче микрорайонда төзибез біз менә 2 йорт безнең инде зур аның теге төзелеп бетү берсе инде документлар ала, берсе инде теге техническая готовность дип атала инде ул. Техник яктан аның әзерлеге инде зур проценты. Хәзер ел ахырына кадәр ала берсаларны инде тапшырырга да мөмкинлек булыр дип өметләнәбез. Түбән Камада менә инде 5-нче йортны быелдан тапшырдык. Төзү бара, һәр районны аерым карарга кирәк. Башка шәһәрдә яки республикабызның башка районында яшәп, Казаннан фатир алып була аламы? Шушы программа буенча. Бу программадан социаль ипотекадагы кебек, кем кайда пропискада, шунда чиратка баса. Мәсәлән, сез Буа районында пропискада икәнсез, сез Буа районында чиратка басасыз. Әгәр сез Казанда пропискада икән, Казаннан аласыз. Бу шулай ук шарт булып тора. Шунда әйтеп үтәсе килә, Эльза, менә хәзер бит инде теге сельская ипотека дигән шундый ипотекалар да бар, программалар бар. Әгәр дә сез бездән фатир алгансыз икән, һәм гаилә үзенә яхшырак процентный ставкалар һәм яхшырак условиялар тапкан икән, алар рефинансироваться итә алалар. Тормыш кырып җибәргән гаилә кая мөрәҗәгать итәргә тиеш иң беренче фатирлы булу өчен? Иң беренче фатирлы булу өчен алар җирле башкарма комитетына мөрәҗәгать итәргә тиешләр. Шушы җирле башкарма комитетында жилищная инспекция, торак комиссиясе бар. Шушы торак комиссиясе аларга кирәкле документларның перечнен бирә. 4 ай эчендә инде 105 гаилә шушындый мөмкинлек белән файдаланды. Бу бик әйбәт күрсәткеч шулай бит. Әлбәттә, теге перечнен биргәч, күп типтә карыйсың бит инде. Авыр дип документлар җыю бит инде ул. Җиңел эш түгел. Җиңел эш түгел. Әгәр фатирлы булу хыял, аларны барыр. Шундый яхшы мөмкинлек, аның белән файдаланырга кирәк. Без бит инде Дәүләт торак фонды илкүләм проекты буенча безнең жилье и городская среда проекты буенча без фатирлар төзибез. Ләкин менә шушы яшь гаиләләрне торак белән тәэмин итү программасы безнең уйлавыбызча яңадан шул илкүләм проект демография проектында алга этәрер дигән өмет бар. Дәүләт торак фондының 25 еллыгы да булып узды бит әле, һәм сезнең нәтиҗәләрегез әлбәттә мактанырлык. Әлбәттә, менә шушы 25 ел эчендә 170 меңнән артык Татарстан гаиләсе фатирлы булды. Бу бик зур цифра. Әгәр дә без аны карыйбыз икән, бу Чаллы төзегән кебек була инде. Чаллы шәһәре һәм менә шушы беренче программа бит инде ветхое жильедан күчерү программасы иде. Анда 48 мең ярым гаилә бушка фатир алды һәм 2005 елдан без социаль ипотека программасы буенча шушы гаиләләрне торак белән тәэмин итәбез. Гомумән 7 төп программа бар Дәүләт торак фондының. Бу ятим балаларны торак белән тәэмин итү программаларда, күп балалы гаиләләрне дә торак белән тәэмин итү, Бөек Ватан сугышы ветераннарын фатир белән тәэмин итү программаларда безнең Дәүләт торак фондының бөтен эшчәнлеге шушы Татарстан гаиләләренең торак шартларын яхшыртуга юнәлдерелде. Дәүләт торак фонды социаль челтәрләрдә дә бик актив рәвештә эшли. Әгәр дә кешеләрнең сораулары калган икән, алар безгә Инстаграмда да, Контактта да яза алалар. Шулай ук безнең кайнар элемтә линиясе дә бар. 2-216-949 телефоны аша да үзләренең шалтыратып үзләренең сорауларына җавап ала алалар. Без һәр вакытта да ачык. Әгәр сораулар калган икән, без һәр вакытта да ярдәм итәргә, кешегә консультация бирергә әзер. Бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Барлык хыялларыгыз, планнарыгыз тормышка ашсын. Матур яшь гаиләләрне фатирлар белән тәэмин итеп, аларны шатландырып яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт сезгә. Тапшыруыбызны без Татарстан телевидениесе фондында сакланган матур бер видеоязма белән тәмамларга булдык. Ә мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.